Oilada bo'lgan barliq сәләтле кешеләрне мин күрсәтәсе килде, чөнки тормыш иптәшем җырлый. Инде улым бик күп төрле һөнәрләргә ия хәзер. Җырлый да ул, бии да ул, хәтта ксилофонда да уйный. Гаиләм тулы бәхетем дигән исем атап, һәм мин шуңа махсус җыр яздырдым. Барлык гаиләмнең барлык сәләтләрен күрсәтергә тырыштым. Гаиләдә синең тормыш иптәшеңә син дә җырчы булгач, ул бит инде җырламыйча икенче кеше белән җырлап булмый. Шуңа күрә алар да, без дә, әлбәттә, үзебезнең тормыш иптәшләре, җәмәгатьләребез белән җырлыйбыз. Сәнгатьтә бик авыр бит инде, шуңа күрә алдагы тормышларында алар үзләре сайларлар. Нинди һөнәр профессиясенә булай сәләтле балаларыбыз, Аллага шөкер. Гаиләле проектлар минем өчен мода түгел, белмим, башка кешенче кабул итә торгандыр. Төзелешен программаны мин үзем әзерләдем. Инде матурлатты һәм инде байытты дип әйтик инде. Үзенең киңәшләре белән минем остазым Венера Хатны Ганиева. Мин инде бу сезонда алай теге аерым режиссерлар яллап тормадым. Һәрбер җырчының үз тамашачысы була. Безнең инде күбрәк минем нәрсә дип әйтим, минем менә үземнең шәхсән репертуарымда төрле җырлар бар. Менә бу концертта мин 6 телдә җыр башкардым, башкарам. Бәлки шуның белән аерыламдыр.